Исәнмесез, диде берәү килеп. Читтә йөргән чакта каңгырап, гүя шул чак баскан җирләреннән кайнар чишмә чыкты ургылып. Бары бер сүз, исәнмесез диде. Күпме моң ишетте колагым. Атам-анам теле, туган телнең газизлеген шунда аңладым. Хәерле көннәр. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм мәктәп ТВ тапшыруы. Бай тарихлы, үзгә, күркәм традицияләре күп булган Яллашта урта мәктәбенә рәхим итегез. Дамы и господа, приветствуем вас на борту нашего самолета. Пожалуйста, пристегните ремни безопасности, отключите ваши мобильные телефоны и наслаждайтесь полетом. Авылымның күрке безнең мәктәп, фән учагы туган җиремдә. Кояш кебек җылы сибәсең син, алып кереп белем иленә. Зурмы дисәң, зур түгелдер. Бу мәктәп бик кечкенә, әмма белем чыганагы кечкенә түгелдер һич кенә. Монда һәр ел белем ала, бик сәләтле балалар, белемнәрен арттырып, алга үрләп баралар. Әйе, һәр көнне ашкынып барырдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер булган укытучы абый-апаларыбызның булу белән бәхетлебез. Чөнки кеше гомеренең иң матур еллары, онытылмас мизгелләре мәктәп белән бәйләнгән. Ә хәзер сүзне мәктәбебез директоры Ханнанов Ромил Фәнис улына бирәбез. Бу уку елында Яллашта урта мәктәбендә 70 укучы белем ала. Аларга 20 югары һәм беренче категорияле укытучылар белем һәм тәрбия бирә. Укыту өчен мәктәптә барлык шартлар тудырылган. Укучыларыбыз төрле конкурсларда, конференцияләрдә актив катнашалар. Олимпиадаларда да нәтиҗәләребез бар. Укудан тыш мәктәптә спорт, бию, оста куллар, театр, туган якны өйрәнү түгәрәкләре эшләп килә. Укучыларыбыз бу түгәрәкләргә бик теләп йөриләр. Каникул вакытында мәктәбебездә кояшка ял лагерында ял итәләр. Өлкән сыйныф укучылары өчен хезмәт лагерында эшләп килә. Безнең максатыбыз укучыларыбызны белемле, тырыш, хезмәт сөючән шәхес итеп тәрбияләү. Укытучыларның һөнәри осталыклары арттыру, иҗади эшчәнлекләрен камилләштерү максатыннан районыбызда ел саен ел укытучысы конкурсы үткәрелә. Бу конкурста безнең мәктәп укытучылары уңышлы чыгыш ясыйлар. Һәр елны район буенча алдынгы урыннары яулыйлар. Быелгы уку елында бу конкурста математика укытучысы Ләйсән Индусовна иң яхшы математика укытучысы номинациясендә, укыту эшләре буенча директор урынбасары Земфира Ринатовна иң яхшы директор урынбасары номинациясендә җиңүче статусына ия булдылар. Мәктәп директоры Ромил Фәнисович иң яхшы директор номинациясендә призер булды. Әйе, килешле кыяфәтле, әдәпле, ышанычлы адымнары белән йөри торган укытучыларыбыз күп. Иң яхшы математика укытучысы Дмитриева Ләйсән Индус кызын тыңлап китик әле. Минем өчен ел укытучысы конкурсы иң беренче чиратта тәҗрибә белән уртаклашу һәм үзеңнең педагогик компетенцияңне арттыру мәйданчыгы. Чөнки бу конкурска әзерлек иң яңа адымнар эзләү һәм инновацион методлар куллану дигән сүз. Беренче этапта без мастер-класс әзерләдек. Икенче турда таныш түгел класс белән дәрес күрсәтәсе иде. Иң авыры яңа чит балалар белән уртак тел таба алу һәм аларны үзеңнең дәресеңә җәлеп итә алу. Мондый вакытларда каушамау һәм балалар белән уртак тел таба алу бик мөһим. Теләсә кайсы бәйгенең уңышы командадан тора. Ул яктан мин коллективым Яллашта мәктәбе укытучылары белән бик уңдым. Чөнки бездә
теләсә кайсы идеяны күтәреп алучы, һәр вакытта сиңа ярдәмгә килергә әзер торучы һәм бик белемле укытучылар эшли. Минем бу җиңүемдә аларның өлеше чиксез зур. Ә инде коллегаларымны шушындый конкурсларда катнашырга өндим. Чөнки үзеңнең һөнәри компетенцияңны арттыручы, замана белән бергә атларга өйрәтүче, яңалыкка этәрүче һәм укытучы һөнәренең дәрәҗәсен арттыручы бәйге ул ел укытучысы. Укытучы һөнәрен сайлау, тынгысызлык, эзләнү юлын сайлау, үз-үзенә һәм башкаларга искиткеч таләпчән булу, көндәлек тырыш, эзлекле хезмәт юлын сайлау. Ә менә шул образны тормышта тулысынча ачкан, шул камиллекне үзендә туплаган укытучы һәм остазның үзен тыңлау тагын да мавыктыргычрак. Күңелебездә горурлык хисе уяткан матур күрсәткечләребез белән таныштырып китәсебез килә. Быелгы уку елында Бөтен Россия олимпиадасында 7 призлы урыныбыз бар. Инглиз теленнән Ахатова Зөләйха, Мөхлисуллина Әминә җиңүче статусына ия булдылар. Укытучылары Рәмзия Камиловна. Татарстан тарихы фәне буенча Галимзянов Булат 1нче урын алды. Туган тел фәненнән Сагитова Таңсу призер булды. Укытучылары Гүзәл Масгутовна, Ахметханова Алиня рус теле фәненнән республика этабында призлы урынга лаек булды. Укытучысы Светлана Владиковна, технология фәненнән Галиева Озилә 1нче урынга лаек булды. Укытучысы Гөлнира Галимзяновна. Фәнни-гамәли конференцияларга да мәктәбебез укучылары максатчан әзерләнә. Игътибарга лаек нәтиҗәләр: Искандарова Сабина тарихи, мәдәни һәм рухи мирас булдыру исемле региональ конференцияда җиңүче. Укытучысы Гөлшат Галиәхмәтовна. Сәгыйд Сүнчәләй исемендәге фәнни-практик конференцияда Ахатова Зөләйха 1нче урын. Укытучысы Миләүшә Фатхил Исламовна. Маликов Риналь, Гайфуддинова Нәргизә Кенгуру конкурсында җиңүчеләр. Укытучылары Рәмзия Хамитовна, Ләйлә Гыйлемхановна. Фәхретдинова Ясмина, Пинкит олимпиадасында җиңүче. Укытучысы Марсия Мазитовна. Шакиров Мөнир, Арсланов Сәйдәш видеороликлар конкурсында призлы урыннарга лаек булдылар. Укытучысы Рузалия Фаилевна. Тагын бер игътибарга лаек фәнни эзләнү эше турында сөйләмәдең әле, Нурсин. Әйе, Алиня, бу проект чыннан да үзенчәлекле. Мәгариф милли проектның заманча мәктәп федерал проекты кысаларында 2022 елда мәктәбебездә үсеш ноктасы ачылды. Бу уку елында биология фәне укытучысы Ләйсән Маратовна җитәкчелегендә республикабызда максатчан эшләп килгән сәләтле балаларның белемен күтәрү университеты катнашында укучыларыбыз Искандарова Сабина, Хусаинова Динә, Сагитова Таңсулу фәнни эзләнү эшләре алып бардылар. Шуның аерым игътибарга лаегы Саба районы чишмәләрен су составын өйрәнү булды. Бу эзләнү эшләре үсеш ноктасына кайтарылган приборлар ярдәмендә физика, биология укытучылары Гөлфира Наилевна, Ләйсән Маратовналар җитәкчелегендә башкарыла. Проект эшчәнлеге укучыларда да, укытучыда да зур кызыксындыру тудыра. Ул фикерләүне, сөйләмне, үз уйларыңны формалаштыра белү сәләтен үстерә. Мәктәптә «Шаг в будущее» проекты үткәрелде.
Мәктәбебездә мондый фәнни эзләнү эшләре ел дәвамында бара. Бу фәнни эзләнү эшләренең экологик юнәлештәгеләре Татарстан Республикасы Экология һәм табигать ресурслары министрлыгының Төньяк территориаль идарәсе белгечләре җитәкчелегендә тормышка ашырыла. Быелгы уку елы матур чараларга да бик бай булды. Аеруча, укытучы һәм остаз елы уңаеннан үткәрелгән чаралар күңелләребездә җылы хисләр калдырды. Шулар арасыннан иң үзенчәлеклесе үзебез сайлаган язмыш исемле зур очрашу. Бу чарага төрле төбәкләрдә туып үскән, үзенең хезмәт юлын биредә башлаган, белем һәм тәрбия биргән педагоглар чакырылган иде. Очрашуга әзерлек вакытында өр-яңадан мәктәп тарихы да барланды. Тарихта эзе калган бер генә кешене дә читтә калдырмаска тырыштык. Әлеге чараны мәктәбебездә озак еллар тәрбия эшләре буенча директор урынбасары булып эшләгән Шигабиева Фәйрүзә Нурисламовна оештырды. Изге һөнәр ияләре, укытучыларыбызны котлап җырлый 5нче сыйныф укучылары Гаянова Диләрә, Гелметдинова Зәлинәләр. Россиядә 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Чөнки гаиләне дәүләтнең нигезе диләр. Гаилә нык булса, дәүләт тә нык була. Гаилә кеше тормышында иң мөһим, иң кирәкле нәрсә. Гаилә ул әти-әни, әби-бабай, абый-апа, эне-сеңел, туганнар. Мондый гаиләләр тулы гаилә дип санала. Анда һәр кеше үзен бәхетле тоя, һәр яклап тәрбия ала, аның сәләтләре ачыла, үсә. Матур гаилә кору, анда бер-береңә ярдәмләшеп яшәү һәрберебезнең изге бурычы. Хәзер шундый гаиләләрнең берсе Ахатов Фоиз абыйлар гаиләсе белән танышыйк әле. Biz özümüz avul hocalığı bilen şug'ullanamiz. Özümüzün yerler işkirtamiz, mallar o'stiramiz, yangi fermalar tuzib yotamiz. Biz bu ish bilan ati boshlab yuborganish 2004-yildan berilindi. Ishlagan kishiga qo'yada ishlarga bo'la, Allohga shukr bilan 300 boshdan mollarimiz ortib keladi. Общий mal sanlarımız şu qo'yada ishlarga tirishga kerak. Бик тату, әйбәт гомер кичерәбез. Алга табыда шулай бәхетле, матур, тигез тормышларда яшәргә язсын. Улыбыз ислам мәктәптә үткәрелгән маршировкада катнашып, иң яхшы командир исемен алды. Күптән түгел генә район этабында үткәрелгән тәг регби ярышында катнашып, 3нче урынны алып кайттылар. Укытучылары Гелметдинов Айдар Надирович. Саба районы мәчетендә үткәрелгән азан әйтү һәм вәгазь сөйләү конкурслары буенча да актив катнашып торабыз. Шулай ук республика күләм халкыбыз җылалары, илебез җәүһәрләре дип исемләнгән бәйгедә семья белән катнашып, 1нче урынга лаек булдык.
җитәкчебез Маликова Зәлия Ринатовна. Кызларыбыз икесе дә лесхоз бистәсендәге Нарат боз сараена фигурное катаниягә түгәрәгенә йөриләр. Шулай ук Тәнзилә кызыбыз республика күләм первые шаги номинациясендә 2017 елгы кызлар арасында 3нче урынга лаек булды. Тренерыбыз Романова Анна Владимировна. Тормышта инде кешегә сабыр булырга, бер-береңне тыңлап, бер-береңне аңлап, бер-береңә юл куеп яшәргә кирәк дип уйлыйм. Шул вакытта гына гармония, яхшы атмосфера хөкем сөрә. Район күләмендә үткәрелгән иҗади конкурсларда зур нәтиҗәләргә ирешкән укучыларыбыз да күп. 10нчы сыйныф укучысы Искандерова Сабина иң яхшы әйдәман конкурсында призлы урын яулап, иң максатчан әйдәман исемен алды. Җитәкчесе Рафига Рашидовна. 11нчы сыйныф укучысы Галиева Айзилә республика күләм милли хәзинә конкурсында җиңүче дипломына һәм акчалата бүләккә ия булды. Җитәкчесе Гүзәл Масгутовна. 4нчы сыйныф укучысы Ахметов Илзат Илхамият конкурсында призлы урын алды. Укытучысы Адилә Усмановна. Булат Ибрахим, әйт телем. Син безгә нигә? Әйт әле диючеләргә җавап. Әйт шуларга, туган телем, сорамасыннар кабат. Әйт шуларга, тыйнакланма, тыелып беттең инде. Кеше киен, кили-кили, кыелып беттең инде. Әйт, телем, шатлаттырып сөйлә, йоклаганнар сискәнсен. Алай иртә күммәсеннәр, гайрәтең бар, исән син. Син сәүдәләр йөрткән тел бит, тарих, ярлыклар язган. Теленнән ваз кишишегә надан дигән сүз саман. Син дұғалар кылган тел, Аллаһны зурлаган тел. Син яуларда җиңү яулап, тынычлыкны сораган тел. Башын чайкап утырсыннар, телсезләр, туманалар, телен жуган халыклар бер заман югалалар. Бер заман югалалар шул, югалгач табылмаслар. Менә шул чакта инде тешләргә телдә булмас. Үз ипиен табып, байы беткәч, нигә миңа бу тел диеп уран салып йөрткәч? Ана телен ят иткәннәр, ят итмәсме анасын? Мин шикләнәм, бик шикләнәм, Раббым үзе сакласын. Син безгә нигә? Әйт әле диючеләргә җавап. Телең барыңда, телеңне кадерлә, кардәш, ярат. Мәктәбебездә яңа балалар оешмасы беренчеләр хәрәкәте килеп керде. Хәрәкәтнең 13 юнәлешенә лидерлар башлап йөрүчеләр сайлап куелды. Башлангыч сыйныф укучылары Россия бөркетләренең социаль активлыгын үстерү программасы буенча эшли башлады. Бу эштә аларга алдынгылар хәрәкәте лидерлары булырга өлгергән өлкән сыйныф укучылары ярдәм итә. Беренчеләр хәрәкәте оешмасы балаларны һәм яшьләрне тәрбияләү, аларның һөнәри юнәлешен билгеләү, ялны оештыру һәм һәр яклы үсеш өчен тигез мөмкинлекләр булдыру максатыннан оештырылган. Укучыларда энергия ташып тора. Аны кайда юнәлтергә? Әлбәттә, яхшы якка. Оешмада укучылар үзләренә ошаган кызыклы һәм мавыктыргыч шөгыль таба алачак. Беренчеләр хәрәкәте Совет чорындагы пионерия белән охшаш, әмма ул идеялар һәм заманча карашлар булуы белән аерыла. Хәрәкәт фән, спорт, сәнгать, волонтерлык, хезмәт һәм башка юнәлешләрдән тора. Проект ярдәмендә яшьләр күңелләренә хуш килгән шөгыль һәм фикердәшләр таба алачак. Габдулла Тукай, туган тел. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Өстәмә белем һәм төрле өлкәдә тәрбия бирү максатыннан мәктәптә тиешле эш режимында 9 төрле түгәрәк эшләп килә. Түгәрәкләр бездә иҗади сәләтебезне үстерүгә, сәламәт яшәү рәвеше булдырырга зур этәргәч бирә. Түгәрәккә йөрүче укучылар район, республика конкурсларында катнашып, призлы урыннар алалар. Yeah.
Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган шахмат түгәрәге тулы көченә эшләп килә. Шахмат буенча районда мәктәп командасын җитәкчеләре Шакирова Марсия Мәҗит кызы. Уңышлы нәтиҗәләре бар. Нургали Миннеханов истәлегенә уздырылган шахмат турнирында Галимҗанов Булат 2-нче, район күләмендә уздырылучы шахмат лигасында 1-нче, кешеләр турнирында 1-нче. Угытучылары Марсия Мәҗитовны бу ярышларда 1-2 урыннарга лаек булдылар. Галимҗанов Булатның шахмат буенча республика ярышларында уңышлары бар. Спорт ул сәламәтлек чыганагы. Спорт өлкәсенә караган хоккей, баскетбол, мини-футбол түгәрәкләренә дә бик теләп йөрибез. Спорт ярышларында җиңүләр яулап кайтабыз. 9-нчы сыйныф укучысы Гилмутдинов Раил республика күләм көрәш бәйгесендә 3-нче урын яулады. Мәктәбебезнең баскетбол, мини-футбол, хоккей командалары ярышларда призлы урыннар алалар. Укытучылары Раушан Шыгаепович, Айдар Надировичлар. Әле яңа гына Башкортстан Республикасы Салават шәһәрендә узган Алтын алка бөтен Россия хоккей ярышларында Саба районыннан Тимирхан командасы 2-нче урын яулап, кубок алып кайттылар. Әлеге команда составында безнең мәктәптән 6-нчы сыйныф укучылары Шамилов Альмир һәм Фахрдинов Шамил катнашты. Без аларны җиңүләре белән котлыйбыз. Хәзер сүзне җиңүчеләргә бирәбез. Без Саба районы Тимирхан хоккей командасына инде 7 яшьтән бирле йөрибез. Тренерыбыз Имаев Айдар Авкатович белән республика күләм хоккей ярышларында даими катнашабыз. Бу елны Башкортстанда Татарстан дарын яклап Золотая шайба ярышына бардык һәм Татарстанга 2-нче урын алып кайттык. Алга таба да без хоккей белән шөгыльләнүне дәвам итәчәкбез. Менә шундый мәктәптә безнең балачак елларыбыз гөрләп уза да инде. Без Татарстан Республикасының иң бай дәрәҗәле районнарыннан булган Саба төбәгендә яшәүбез, татар милләтеннән булуыбыз белән горурланып яшибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без сезнең белән аралаша алуыбызга бик шатбыз. Барлык безне караучыларга шатлык, куанычлар, бәхетле һәм мул тормыш телибез. Кайда гына хезмәт куймый бүген. Син озаткан газиз балалар, алар мәңге синең мәктәбенең укучысы булып калалар. Тургай шыңы йөрәк җыры гына, каршы алсын синең һәр таңың. Елгаларың һәр чак тулы булсын, аяз булсын күгең ватаным.